Зәйдә жылыту сезоны агымдагы елның 21 сентябрында старт алачак. Шул рәвешле район жылыту сезонына зур әзерлек эшләре белән килде. Зәй муниципаль районы җылылык бирүгә тулысынча әзер дип әйтә алабыз. Әлбәттә, җылылык сезоны тәмамлануга, без инде яңа җылылык сезонына әзерлеккә керешәбез. Махсус программа булдырабыз. Нәрсәләр эшләргә тиешлеген барысын да язабыз һәм бүгенге көндә әлеге эшләр барысы да эшләнелгән. Әйтергә кирәк, район территориясында безнең ике оешма җылылык бирү белән шөгыльләнә. Аның беренчесе һәм иң зурысы ул Зәй ГРС. Шәһәрне алар тулысынча обслуживать итәләр. 67 километр барлыгы алар карамагында безнең инде җылылык бирү трубалары, шуның 2 километрына быел ремонт эшләре үткәрелде. Әлеге эшләр тулысынча төгәлләнде дип әйтә алабыз. Шулай итеп 21 сентябрда социаль әһәмияткә ия объектларга, беренче чиратта балалар бакчалары, мәктәпләр һәм медицина учреждениеләренә җылылык биреләчәк. Район буенча барлыгы 170 социаль учреждение паспорт алды. Шушы җылылык сезонына әзер дигән күп катлы йортларга килгәндә барлыгы 219 безнең инде күп катлы йорт, 219, аның инде 41 безнең инде индивидуаль җылылык системасы урнаштырылган, һәм инде 178-дә шуның безнең инде алар үзәк шушы системадан җылылыкны алалар. Күп катлы йортларга килгәндә безнең инде уртача температура 5 тәүлек дәвамында 8 градустан түбәнрәк булырга тиеш. Әмма ләкин без инде бүгенге көндә карарны имзаладык. Шушы Зәй муниципаль районы территориясында җылылык сезонын башлауга каралган. Без инде 21 сентябрьдән балалар бакчаларына, мәктәпләргә һәм сәламәтлек саклау караган учреждениеларга җылылык бирүне башлаячакбыз. Күп катлы йортлар шулай ук инде 1 октябрьдән да калмыйча, алар инде әлбәттә җылылык биреләчәк. Район шәһәр халкының торак коммуналь түләүләрен вакытында башкаруы зарур. Җылылык сезонына әзерлеккә өлеш керткән оешмаларга бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә һәм Зәй муниципаль районы 2020-2021 елгы җылылык сезонын бернинди хәвеф-хәтәрләрсез уңышлы гына башкарып чыгар дигән теләктә каласы килә. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.